Әкиет Курчак театры Ганс Христиан Андерсенның «Русалочка» әкиеті бойынша қойылған премьераны тәқдим етті. Спектакль кіші ватан мәдәнияты проекты қатнашында Бірдәм Россия партиясы ярдәме белән тормышка ашырылды. Безнең барыбызга да балачактан ук билгеле булган гүзәл «Русалочка» турындагы тарихның иҗат төркеме Санкт-Петербург шәһәреннән. Режиссера Светлана Озерская, хореограф Светлана Вакуленко, композитор Ксения Федорова, анимация режиссера Ева Дегтярева, Уткующ рәссам Анастасия Кузнецова, әмнә премьераның рәссамы Екатерина Спиридонова Казаннан. Зимняя русалка, которая выплывает зимой, видит удивительное море фиолетового цвета. Мин кышкы русалканы уйныйм. Ул давылга, яшелле яңгырга соклана. Көймәләр бата башлый. Ул буларның барысында күзәтә, аңа барысы да ошый, күңелле. Морякларга һәм кешеләргә әлбәттә авыр. Алар барысы да төпкә бата башлый. Һәм монда су асты дөньясының, уйлап чыгарылган дөньяның төп конфликты башлана. Балалар өчен без моны әкият итеп күрсәтәбез. Спектакль рухи яктан көчле, бала кабул итү өчен гади генә түгел. Курчак театрларының иҗади лабораториясе узды. Анда без нәкъ менә шул материал белән эшләдек. Бик күп пластик алымнар булды. Режиссер белән эшләү бик кызыклы, төрле яктан профессиональлекне арттыра торган иде.